Үткәндәрем, барыгызга татлы сәламнәремне җиткерәм. Сәлам. Хәлдәрегез нисек? Яхшы гына. Йыелышып беттегезме? Афариндар. Ә минем белән киләсе сәяхәткә сыгырга әзерһегезме? Әйе. Ярый улайһа. Әйдәгез одан удакка һузмайынса, Бавырга гыйләнә сәяхәтебезне башлайык. Татлы кайдарым, мин бүген һезгә һәр вакыттагыса тәмле генә ризык ашатырмын. Нинди әйтәһегезме? Барыһын да белгегез килә. Әйе. Татлы кайдарым, әйдәгез әле сәяхәтебезне башлар алдыннан төп кагыйдәләрне искә төшерәйек. Без аш бүлмәһендә Шаламайбыз. бысак менән Уйнамайбыз. һәм кулдарыбызны ашар алдыннан һәр вакыт Афариндар. Бөтә кагыйдәләрне лә яхшы беләһегез. Улай булгас, без рәхәтләнеп сәяхәтебезне башлай алабыз. Татлы кайдарым, бүгенге ризыкны әзерләр өчен безгә сосиска, сыр, ләваш, петрушка, көнбагыш мае кирәк булыр. Татлы кайдарым, әйдәгез әле күтәренке кәеф белән эшкә тотынайык. Күз нурларым минем, тагы ла нимәнедер оныттым шикелле. Нимә кәйке? Йомыртка кирәк буласак безгә. Тәмле генә тәмлекәс. Бүгенге тәмлекәсне бешерер өчен безгә 3 йомыртка кирәк булыр. Бана. Так. Бана хәзер эшкә тотынһак та була. Елеккәйдәрем, әйдәгез әле башта кирәкле ризыктарны әзерләп куяйык. Безгә иң тәүдә сырды Кыргызстан ире ягыннан үткәргә кирәк. Елеккәйдәрем, әгәр дә теләгегез булса, сырды Кыргызстан вак ягыннан да үткәргә мөмкин. Мөһим түгел. Шулай ук уны бысак ярдәмендә кыркырга ла була. Так, тагыла сыр кирәк була безгә. Так. Татлы кайдарым, сыр әзер. Кыргызстан мине бушата. Кыргыз безгә башка кирәкмәй, шуга мен ситкә алып куям. Хәзер петрушка кирәк булыр. Петрушканы мен шулай вак кына итеп турайым. Сәяхәт башланыр алдыннан мин петрушканы юып әзерләп куйдым. Хәзер инде миңа аны турарга гына кала. Вак кына итеп турайым. Үткәндәрем петрушка урынына һез укроп ала аласыз. Мин үзем петрушка яратам, шуңа күрә һәр вакыт төрле тәмлекәстәр әзерләгәндә уны кушырга тырышам. Петрушка әзер. Хәзер инде безгә татлы кайдарым ләваш кирәк булыр. Тәмле генә. Ләваш икмәген һез барыгыз да беләһегез. Унан төрле ризыктар бешерәләр. Бана ләвашым катып киткән, мин уны кибеттән һатып алгайным. Бана ләвашты мин 2 өлешкә бүләм. Әгәр дә һез кибеттән бәләкәй ләваш алһагыз, уны бүлмәһегездә ярый. Ярай. Бер өлешен ситкә алып торам. Ләвашка башта мин сыр һибәм. Шулай ук петрушка кушам. Һәм хәерлык итеп 2 сосиска һалам. Ипләп кенә түрәм. Матур итеп түрегез татлы кайдарым. Менә ошындай урама килеп сыкты. Тагы ла безгә ошылай урамаларда эшләргә кирәк булыр. Сырды был юлы күбрәк халайым. Шулай сосиска, петрушка ебәм. Тагы ла сыр халайык.
һәм ипләп кенә урайбыз. Менә шулай тагы ла бер урама килеп сыкты. Так, булар миңа камасы улай, ситка алып торайым. Бұл урама катмага, йомшак кына. Шулай мен 2 өлешкә бүләм. Башта сыр халам. 2 сосиска. Һәм петрушка. Елеккәйләрем, 2 зур ләвәштән 4 урама килеп сырга тиеш. Бына тагын берәүе. Һәм 4-нчесен дә эшләп куябыз. Бұл инде һуңгы урама, шуңа күрә сырны тулыгын салып бетергә кирәк. Татлыкайдарым, урамаларны тыгыз итәргә кирәк. Әгәр дә тыгыз булмаган икән, яңадан асып, кире матурлап тыгызлабыз. Һөйләштекме? Әйе. Шулай. 4 урама әзер. Ә хәзер безгә уларны табага һалып кыздырырга кирәк була. Татлыкайдарым, без табага сак кына май һалырга тиешбез. Төбе ябышмаслык итеп кенә, матур гына итеп без аны таба буйлап йөртәбез. Тагын сак кына куеп җибәрәм. Менә шулай. Ә хәзер инде ләвәште без матур итеп кенә табага тезәбез. Бик ипле итеп кенә. Асылып китмәһен. Татлыкайдарым, кулыгыды бешереп куймагыз. Ярай. Бұл ләвәште мин уртага бүләм дә. Ошлай яхшырак булыр дип уйлыйм. Ошлай тыгызлап һалабыз. Татлыкайдарым, бына ошлай итеп без тыгыз гына итеп ләвәште һалгандан һуң йомыртка алырга кирәк булыр. Әйдәгез әле йомыртканы һытайык һәм уны ләвәш өстенә һалайык. 3 йомыртка һытабыз. Туз белән борос һалабыз. Булды. Һәм барыһын да матур итеп кенә булгатабыз. Үткәндәрем, әгәр дә һезнең табагы зуррак икән, һезгә 3 түгел, 5 йомыртка кирәк булыр. Бунда шайтып матур гына итеп тукагандан һуң без йомыртканы тигез генә итеп ләвәш өстенә куеп сыгырга тиешбез. Елеккәйләрем, йомыртка куйгандан һуң безгә табаның капкасын ябып, уны 20 минут бешергә кирәк. Талгын гына утта көйдереп куймагыз. Көнсыгыш илләрдә итте, балыкты ләвәшкә төреп өстәргә куялар. Иң кызыгы, был икмәк озак саклана ала. Ләвәште бешергәс эҫе көй ашаһаң, ул йомшак була, коймакты хәтерләтә. Ә инде уны киптерһәң, катыргага охшай. Каткан ләвәш 3-4 ай саклана ала. Әрмән теленнән тәрҗемә иткәндә ләвәш яхшы аш дигәнде аңлата. Азербайҗан халкы дурма, үзбәктәр урама эшләй. Бүгенге көндә зауыклы ресторан, кафеларда ләвәштән төрле тәмлекәсләр эшләйләр. Алыф юлга сыкканда ла был икмәккә төрелгән бутерброд эшләп алу бик уңайлы. Сөнки ризык ләвәш эсендә кала.
Ләвәште махсус мейестә бешерәләр. Уны тандыр дип атайлар. Был йока икмәктең төп файдаһы уның әсеткеһез бешүендә. Татлыкайдарым, безнең бәлешебез әзер. Бына ул карагыз әле. Әйдәгез әле, мин һезгә уны телеп тә күрһәтәйем. Сер итеп кенә әйтәм, күптәр был бәлеште ялкау бәлеш дип йөрөтәләр. Ни өчен дисезме? Чөнки без аны һә дигәнсе эшләнек тә куйдык. Әйдәгез әле ашап та карайык. Так. Алатым нәйесе. Кытырлап кына бешкән. Хәдер татлыкайдарым. Карайык әле. Бана. Ого! Карагыз, бигрәк тә кызык бәлеш килеп сыкты шулай бит. Ә хәзер инде якындарыгызны сакырып, сәйсергә утырыгыз. Ә мин һезнең белән бүгенгә хушлашам. Һәр вакыт шундай акыллы, зирәк һәм юмарт булыгыз. Һау булыгыз татлыкайдарым. Һау бул!